Администрациянын киши залында Питрәш район башлыгы Илхам Кашапов халыкны кабул итү үткәрде. Үз сорауларын 14 Питрәшле бирде. У нас нет освещения, у нас вообще темнота. Скоро вот зима, осень, а у нас грязно на улице очень. Поэтому хотелось бы освещения. Үтенечләре һәм сораулары белән 1 май Гилдеева, Бутырки, Ленина, Какушкина, Белкина һәм Питрәш авылларыннан килгән иделәр. Мәсәлән, 1 май авылы халкы зур булмаган балалар мәйданчыгы төзүне сорый. Авылда һәрдаим яшәүчеләр аз булса да, җәй көннәрендә халык шактый күп тора. Җирле халык бу эшкә үз өлешләрен кертергә дә риза. Район башлыгы аларга үзара салым җыю программасында катнашырга киңәш бирде. Собирайте на площадку. По 500 рублей государство дает 4 рубля каждому. 500, зачем? Они могут до 1000 хамиков. Вот. 50 тысяч плюс, если соберете. Да, у нас Надеждина площадка детская, пусть она скромная, 200 тысяч обошлась. 300, ну почти там что-то добавим. Все. Проживает вообще по факту 200 домов, вот примерно по моим расчетам, ну в каждом как минимум 3 человека. Да, моя семья тоже как бы не в полном составе прописана, но я готов вкладываться в это, вкладывать свои деньги, те же самые соседи. Я думаю, то есть вот рядом в нашей как бы округе, то есть вокруг моего дома проживает там 50 человек, то есть у них нет проблем 50 тысяч собрать. Монда юллар салу, урам утларын модернизацияләү, агросәнәгать комплексы хезмәткәрләренә торак бирү һәм башка сораулар да күтәрелде.